Сертүгел соң вакытта Көнбатыш илләре Россиягә каршы санкциялар игълан иткәч, ислам дәүләтләре киресенчә илебезгә теләктәшлек белдереп, яңаша хезмәттәшлек юлына басты. Ульяновск өлкәсе дә бу форматтагы эшчәнлекне күз уңында тотып. Есть проекты, которые реализуются с турецкими партнерами, есть проекты, которые сейчас мы начинаем реализовывать с Эмиратами и Саудовской Аравией. Это проекты, связанные с продвижением продукции, а также с внешней торговлей. Нельзя забывать и наши традиционные страны бывшего Советского Союза, да, это для нас однозначный приоритет. Мы в 4 раза увеличили товарооборот с такими, например, странами, как Узбекистан. Форум кысаларында губернатор Алексей Русских, Халыкара ислам бизнесы ассоциациясы президенты Марат Кабаев белән очрашып, Ульяновскида җитештерелгән сәнәгать продукциясын, шул исәптән хәләл ризыкны зур ислам дөньясына чыгаруда булышуны сорады. Алхамдулилlah, бүгенге көндә безнең эшмәкәрләребез, бизнесменнарыбыз, алхамдулилlah, шул хәләл продукциялар белән бүгенге көндә шөгыльләнәләр. Әлбәттә, күп сораулар, күп вопрослар, булсынмы ул дини ягыннан, хәләлме бу, хәләл түгелме, булсынмы ул юридический ягыннан, законнарыбызга туры киләме, туры килмәме, шуның өчен ул бик актуаль. Форум делегатлары алдында чыгыш ясап, төбәк җитәкчесе тагын бер яңа проект турында ассызыклап сөйләде. Ульяновская область принимает активное участие в реализации и развитии большого, сложного и очень перспективного проекта торгово-логистического канала Средняя Волга, Каспийское море, Персидский залив. Основная цель которого – увеличение доступности прямого экспорта и импорта в страны Ближнего Востока и Персидского залива. Мәгълүм булганча, Россиядә 20 миллионнан артык мөселман яши. Ульяновск өлкәсендәге халыкның да 20% мөселманнар. Шуңа күрә бүген ислам дөньясы белән хезмәттәшлек итүдә Халыкара ислам бизнесы ассоциациясының да роле зур булырга тиеш. Чтобы вести нормальные взаимоотношения с исламскими странами, мы должны знать этику ведения бизнеса. Мы должны знать экономику, исламскую экономику. Получается такой мостик между бизнесменами и администрацией Ульяновской области. Сүздә юк, бүген Россиядәге мөселман эшмәкәрләренең дә яңа компаниялар ачу, үз бизнесларын яңа дәрәҗәгә күтәрү, экономик элемтәләрне киңәйтү өчен мөмкинлекләр байтак. Безнең дәүләтебездә мусульман финанс, мәсәлән, ислам финансларына кадата борылдылар. Безнең яклы тибәт инде кабул ителә шушы канунны. Әлбәттә, инде мин аңлаганымча 2 ел эчендә шул эксперимент үтсә, бу безнең инде мусульманнар ягыннан аның файдасы көренсә, инде бөтен регионнарга да тарала дигән дип без аны өметләнеп торабыз. Процентный сделкалар бар дигән. Безнең шариатыбызда Аллаһ Тәгалә аны тыйган. Һәм дә безнең простой халыкка нәрсә эшләргә, хәзер кредит алмаска, кая барга, нәрсә эшләргә, кая акция алырга. Шуннан шул уңайыннан инде бу шул форум җыелышлы. То есть монда төрле безнең мусульман компаниялар чыгып, халыкка аңлаталар, каян акцияларга ничек договорларын заключать итәргә, чтобы безнең дин буенча безнең төрле хаталар булмасын. Форум барышында Ульяновск өлкәсе белән Халыкара ислам бизнесы ассоциациясе арасында үзара хезмәттәшлек турындагы килешүгә кул куелды. Икенче көнне чарада катнашучылар өчен Иске-Майны районында урнашкан Болгар заставасы тарихи туристлык комплексына һәм Ульяновск өлкәсенең татар мәдәният үзәгенә экскурсия да оештырылды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.